Тормыш дигән олы юллар буйлап, адаштырмый бары өчен әйдәп. Акыл, әхлак, белем нигезләрен барысын туплап бирә мәктәп. Кеше гомере мәктәп юлы аша, моңлы бер җыр булып сузыла. Белем сугмакларын яра-яра, киләчәккә юлы сызыла. Еллар үткән аккан сулар кебек, гомер генә кайтмас кирегә. Тик балачак чакырып әйдәп торыр, мәңге серле мәктәп иленә. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген сезнең белән без Тимершык гомум белем бирү мәктәбе укучылары. Тимершык районыбызда иң борынгы авыллардан санала. Бу җирләр Идел буен татарларның Шулман, Нократ буйларына таралып урнаша башлау чорларында ук үзләштерелгән булырга тиеш. Буыннан буынга күчкән истәлекләр буенча авылга 1440 елларда нигез салынган дип карала. Бүгенге көндә авылда 843 кеше исәпләнә. 55 бала Кояшкай балалар бакчасында тәрбияләнә. Мәктәбебездә 163 укучы белем һәм тәрбия ала. Укучылар коллективы 4 авылдан Тимершык, Кызылмишә, Киек, Мингәр авылларыннан җыелган балаларны берләштерә. 2021-2022 уку елында 1-нче сыйныфка 16, Мингәр мәктәбенә 1 укучы кабул ителде. Барлыгы 171 укучыга 26 педагог белем тәрбия бирә. Мәктәп белән директорыбыз Галимов Илфат Рафинадович җитәкчелек итә. Хәерле көн. Мәктәптә дәресләр заманча җиһазландырылган 18 укыту кабинетында алып барыла. Барлык уңайлыклары булган бию бүлмәсе, дәресләрдә куллану өчен интерактив тавыш бирү системасы бар. Мәктәп биләмәсендә хоккей, җиңел атлетика буенча махсус майданчыклар һәм чаңгы базасы булдырылган. Заманча җиһазландырылган ашхана укучыларны көнгә 2 мәртәбә кайнар ризык белән тәэмин итә. Укучылар өчен бөтен уңайлыклар да тудырылган. Өстәмә белем бирү юнәлешен үстерүдә спонсорларыбызның да ярдәме бик зур. Ибрагимов Илмир Рамилович 10 мең сум күләмендә, Күйік җәмгыяте 10 мең сум күләмендә, Хәрәм оешмасы 8 мең сум күләмендә, Саба МТС җәмгыяте 3 мең сум күләмендә һәм Болгар җәмгыяте 10 мең сум күләмендә ярдәм иттеләр. Фарсаттан файдаланып, аларга олы рәхмәтебезне белдерәбез. Сезнең шикелле
Mərhəmətli həm yumart kişilər bulğanda bizning keləcəyimiz yoxdur, həm işanışlı bulacaq. Məktəbimizin bütün baylığı aның oquşları həm oqutuşları. Оқушылар мәктәбебезнең даны. Район күләмендә үткәрелгән фән олимпиадаларында җиңүләребез моның ачык мисалы. Узган уку елында олимпиада нәтиҗәләре буенча Тимершык урта мәктәбе район мәктәпләре арасында 2нче урынны алды. Бу елда сынатмадык. Муниципаль этапта 12 җиңүче, 9 призер. Республика олимпиадаларында 4 җиңүче, 5 призер. Путь-Калим республика олимпиадасында химия фәненнән 1 призер булды. Хабибуллин Айсаф муниципаль этапта һәм республика этабында биологиядан призер. Дәүлиев Разив география, Хаҗиева Диләрә җәмгыять белеменнән, Гарифуллин Гадил математика, Шәрәфиев Рүзәл геология, Вәлиева Камилә рус әдәбиятыннан җиңүче һәм рус теле фәннәреннән призер. Фальванова Зәмирә технологиядан призер. Хабибрахманов Булат информатика, технология фәненнән призер булдылар. Фазылов Рәис, Әхмәтвәлиев Инзил республикада география фәненнән призер. Иң максатчан тырыш укучы 10-нчы сыйныф укучысы Давлетов Баязит муниципаль этапта МХК, география, тарих, җәмгыять белеме, геология, химия, математика, туган тел фәннәреннән җиңүче булды. Республикада география, тарих фәннәреннән җиңүче, МХК фәненнән призер. Шулай ук Путь-Калим республика олимпиадасында химия фәненнән призер булды. Ул барлык укучыларга да үрнәк булып тора. Баязит, синең шушы зур уңышларыңның сире нәрсәдә? Александр Суворовның «Наука побеждать» дигән китабы бар. Һәм бу сорауга җавап бирә башласаң, бер китап җитмәс дип уйлыйм. Ләкин һәр эшкә дә түгел, ләкин шундый кыска гына бер формула бар. Ул бөтен эшнең дә үзенчәлеген ачып бирә. Шундый җайлы. Эшнең тамыры ачы, әзимесе татлы. Шул җимесне татып карар өчен никадәр күпме көч, тырышлык һәм үз эштеңдә эшләү кирәк. Һәм мин моны бик яхшы аңлыйм. Мин инде олимпиадаларда 4нче сыйныфтан бирле катнашам. Һәм бу ел 10нчы класста муниципаль этапта 9 олимпиадада катнашып, шуның 8-ендә уңышка ирештем. Төбәк этапта тарих, география, бөтен дөнья сәнгать культурасы фәннәрендә абсолют җиңүче дәрәҗәсенә ирештем. Һәм шуның өстенә бөтен Россия этабына уздым. Бу зур горурлык. Һәм шул исәптән зур җаваплылык. Һәм минем бөтен бу уңышларым 3 нәрсәдән килеп чыга дип уйлыйм. Беренчесе үзеңнең сәхәсең инде. Предметны яратырга кирәк. Бусы иң мөһиме. Үз эштеңдә эшләргә, камилләштерергә үзеңне. Икенчесе гаилә. Әтием белән әнием миңа булышмаса, туганнарым ярдәмләшеп тормасалар, мин шушы уңышларның кайсысына ирешә алыр идем микән? Һәм өченчесе, ул минем юлда гел янәсә минем белән баручылар, миңа төрле авыр очракларда альтернатив юллар бирүчеләр. Ул минем дусларым, укытучыларым, остазларым. Һәм тагы да тирәнрәк уйлап карасак, район администрациясе дә олимпиада хәрәкәтенә бик зур ярдәм итә. Мәсәлән, безнең районыбыз баслыгы Рәис Нургали улы Миннаханов һәр уку елы азагында фәнсиярләр өчен тантана оештыра. Әлеге тантана, минем фикерем буенча, ниндидер күңел ачу чарасы гына түгел. Бу сәяси һәм җәмгыятьтә зур роль уйный торган вакыйга. Әлеге чарадан укучылар, укытучылар һәм мәктәп дирекциясе дә тагы да күбрәк эшләргә, камилләштерергә, тагы да зуррак үрләргә ирешергә кирәк дигән фикер белән чыгып китә. Һәм бу безнең эшчәнлектә бик зур стимул. Һәм сүземне тамамлап әйтәсем килә. Сәламәт булыйк. Хәзерге дөньяда бу иң мөһиме. Дөньялар тыныч булсын иде. Бусы да бик мөһим. Бер-беребезне аңлыйк, ярдәмләшик, дус булыйк. Рәхмәт Баязит, уңышларың дәвамлы булсын. Алдагы сәләтле укучыбыз Хаҗиева Ойлия. Ул муниципаль этапта рус теленнән һәм рус әдәбияты фәннәреннән татар әдәбиятыннан җиңүче, республикада татар һәм рус әдәбиятыннан җиңүче, рус теленнән призер булды. Ойлия иҗади бәйгеләрдә дә еш катнаша, мәкаләләр, хикәяләр яза. Яулаган уңышлары да шактый. Сәләткә нур булган йолдызлар конкурсында Чәчмә әсәр номинациясендә 1нче урын. Бөтен Россия яшь язучылар бәйгесе Илһамда лауреат ул. Серле каләм, алтын каләм бәйгеләрендә, районда үткәрелгән иншалар бәйгесендә призер. Кауры каләм конкурсында гран-прига лаек булды.
Хәзер сүзне үзенә бирик. Ул үзе иҗат иткән үпкәләдем галимнәргә хикәясен тәкъдим итә. Дөресен генә әйткәндә, мәктәп укучылары бик сабыр һәм тырыш халык. Караңгы кышкы иртәләрдә, хәтта уңган кояш та йокысыннан торырга иренеп ятканда, балалар букчаларын тотып, белем алырга ашыгалар. Юлда шук салкын һава битләрне шиметеп, йокыны куып җибәрмәкче була. Башка кереп, кисәк-кисәк искән салкын җил уйларны чуалта. Бүген булачак контроль эшләрен искә төшерә, каникулларны сагындыра. Мәктәпкә берәм-берәм борыннарын мышнатып, балалар агыла. Гардеробка керер алдыннан алар яңа ел хөрмәтенә бизәлгән чыршыга сокланып карыйлар. Тик сыйныфларына керүгә шибәр чыршы онытыла. 8-дәге Галиевнең дә шул хәл. Геометриядән булачак контроль эш аны күбрәк борчый. Галиев һәм аның кебекләр үтә кызык халык. Үткән параграфларны кабатлап утырыр урынга алар үзләренчә грандиоз план коралар. Кем-кемгә булышасын бүлешәләр, шпаргалкалар ясап маташалар. Үзләре һаман нидер сөйләшәләр. Иң мөһиме укытучы күрмәсен. Кыңгырау тавышы укучыларны сыйныфларга кертеп утыртты һәм мәктәптә тынлык урнаштырды. Укучылар, датаны язабыз, контроль эшнең темасын язарга онытмагыз дигән сүзләр геометрия дәресен башлап җибәрде. Иң артка партада дәфтәр актарып утырган Галиевнең күзләре укытучының карашы белән очрашты. Җаваплар дәфтәргә язылып куелган мәллә, Галиев, дип сорады укытучы. Бәлки язылгандыр, апа, дип Галиев дәфтәрен япты. Тик кирәкле битенә карандаш кыстырды. Галиев беренче эшне игътибар белән укып чыкты. Фалес теоремасын дәлилләргә кушкан. Кем икән инде ул фалес дигәннәре? Галиев башын эшләтте. Бөтен булган һәм булмаган белемнәрен искә төшерергә тырышты. Башындагы шул белемнәре аны китапны ачып карарга өндәде. Галиев укытучыга карады. Нидер яза. Шыпырт кына китаптан фалесны эзләп тапты. Хәтерлим. Менә гел шулай. Китапны ачып карагач кына укытучы апа сөйләгәннәр искә төшә, дип уйлады Галиев. Фалес борынгы Грециядә яшәгән икән. Өчпочмаклар охшашлыгы турындагы теореманы барлыкка китергән. Фалес, дип кабатлады Галиев, галимнең китаптагы портретына күз салып. Борынгы заманнарда яшәгәндә теоремалар сиңа нәрсәгә кирәк булды икән инде? Әгәр дә син теоремаңны уйлап тапмаган булсаң, син бүген кимендә шушы класстагы 14 баланы бәхетле иткән булыр идең. Бәлки син теоремаңны уйлап тапмаган булсаң, бүген бездә контроль эштә булмас иде, дип уйлады Галиев. Галиев Фалестан җавап көткәндәй, галимнең китаптагы сурәтенә җитди караш ташлады. Мәктәптә белем алу, үз-үзеңне үстерү өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Мәктәбебездә спорт юнәлеше буенча оешкан волейбол, хоккей, күңелле гимнастика түгәрәкләре, техник иҗат юнәлешендә авиамоделирование түгәрәге, сәнгать юнәлеше буенча рәсем, кул эшләре түгәрәкләре матур гына эшләп киләләр. Укучыларыбыз шулай ук районда үткәрелгән түгәрәкләргә дә теләп йөриләр һәм матур нәтиҗәләргә ирешәләр. Беренче сыйныф укучысы Вафина Зәлия районда үткәрелгән Талант Фест конкурсында беренче урынга лаек булды.
Авиамоделирование түгәрәге эшчәнлеге белән танышыйк. Биредә егетләребез авиасерләренә төшенә. Җитәкчеләре Илнур Корбанович. Мен Хабиб Рахманов була, 7-нче сыйныф укучысы. Әлеге түгәрәккә мин 5-нче класстан йөри башладым. Монда шөгыльләнү миңа бик ошый. Күңелле гимнастика түгәрәге узган уку елында эшли башлаганга карамастан, кызларыбыз бик яратып өлгерделәр әлеге түгәрәкне. Җитәкчеләре Найля Илдаровна. Рәсем, кул эшләре түгәрәгән Диләрә Илнаровна җитәкли. Кызларыбыз биредә тегәргә, шигәргә, бисер белән эшләргә, кыскасы матурлык булдыру өстендә эшлиләр. Спортка, волейбол, футбол, хоккей уеннарына мәхәббәтне Рафил Шамилович, Альберт Гыймуллович тәрбияли. Тапшын гүлім, ярым гүлім, үйіміз бақша түслі, Үзім үстірім гүллердің шәшәклерім қош ізлі. Тапшын гүлім, ярым гүлім, үйіміз бақша түслі, Үзім үстірім гүллердің шәшәклерім қош ізлі. Әкілерім гүллерім, яратырым қошып, Ұнайдым арамызда, Көбейдім ұлы бошып. Укытучы дигән исем йөртә мәртәбәле хәдәр иясе, һәр балага төпле белем бирә, килә аңа башны иясе. Һәр баланы белем дөньясына сәяхәткә алып чыга ул. Алар өчен янып, көеп яши, киләчәккә сала туры юл. Иң беренче мәктәп бусагасын атлап кергән көннән алып, зур тормышка озатып соңгы кыңгырау чыңлаган көнгә кадәр безнең янәшәбездә һәр чак яраткан укытучыларыбыз атлый. Алар безне белем дөньясына алып керә, яхшыны яманнан аерырга, хезмәтне яратырга өйрәтә. Укыткан укучылары бу тормышта үз урыннарын тапсалар, укытучы өчен моннан да зур бәхет булуы мөмкин түгел. Быелгы уку елында минем укучыларым 11-нче сыйныфны тәмамлыйлар. 2 егет, 2 кыз гына булуларына карамастан, алар укуда да, спортта да, сәнгатьтә дә сынатмадылар. Зур уңышларга ирештеләр. Киләчәктә дә мин аларга бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы гына тапшырып, үзләре теләгән уку йортына керүләрен теләп калам. Татарстанда 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы булды. Туган тел аша без дөнья белән танышабыз. Ул белемнең һәм акылның саклаучысы. Туган үскән илнең якынлыгын, ватанның газизлеген тоярга да безгә туган тел ярдәм итә.
Туган тел хезмәт белән бергә кешене үстерә, аңа ватанның тарихын белергә, милли сәнгатен аңларга, яратырга ярдәм итә. Абдулла Тукай, милли моңнар. Ишеттем мин кичә берәр җырлар. Шын безнеңчә матур, милли. Башка килә уйлар төрле. Әллә нинди зарлы, моңлы. Üzülüp кенә әйтеп бирә, таптар күңелен ниләр сизгәнен. Мискин булып торган 300 елда тәкъдир безнең ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңелемнән. Хайран булып җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйлары. Күз алдымда күргән төсле булдым. Болгар һәм Агыйдел буйлары. Түзә алмадым, бардым җырлаушыга, дидем: "Кардәш, бу көй нинди көй?" Җавабында милләттәшем миңа: "Бу көй була", диде. Әллүки. Туган телебезнең матурлыгы, байлыгы аның җыр шигырендә, халык аваз иҗаты әсәрләрендә, спектакльләрендә ачык чагыла. Мәктәбебездә эшләп килүче яшьлек театр коллективы эшчәнлеге шуның ачык мисалы. Быел Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл спектаклен сәхнәләштереп, Шәүкәт Биктимеров исемендәге Республика театр сәнгате конкурсында гран-прига лаек булдык. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистларыннан югары бәя алу безнең өчен зур дәрәҗә булды. Музей тәрбия учагы. Халыкның, яшь буынның рухи байлыгын саклауда музейларның әһәмияте бик зур. Алар матди һәм рухи мирасыбыз булу белән беррәттән укыту тәрбия эшләренә дә зур ярдәм итә. Һәр мәктәптә диярлек туган төбәкне өйрәнү музейлары бар. Алар укучыларда ватанпәрвәрлек хисләре, туган як тарихына, тормыш көнкүрешенә кызыксыну, халыкның үткәненә, гырыф-гадәтләренә хөрмәт уятуга этәргеч булып тора. Безнең музей районда үткәрелгән конкурста 3нче урынны яулады. Хәзерге вакытта музейга экспонатлар җыю дәвам итә. Музейның эшчәнлеге белән 11нче сыйныф укучысы Әхмәт Валиев Инзил таныштырыр. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Без сезне Тимошок мәктәбенең туган якны өйрәнү музеенда чакырып калабыз. Музейда шактый гына экспонатлар тупланган. Аларның күбесе совет чорына карый. Экспонатлар арасында халыкның көнкүреш эш кораллары, савыт-саба, милли киемнәр, акчалар, йорт кирәк-яраклары бар. Шулай ук биредә авыл, мәктәп тарихы, сугыш чорын, пионер тормышын чагылдырган альбомнар да аерым урын алып тора. Түрдә халкыбызның иң бай мирасы, кул эшләрен туплаган зур сандыктар урнашкан. Музейыбыз әледән-әле укучылар һәм укытучылар табып алып килгән экспонатлар белән байтылып тора. Мәсәлән, монда телевизорлар, магнитофоннар, гарәп телендә язылган китаплар, тегү машиналары һәм башка кызыклы экспонатлар күрергә була.
февраль айы мәктәбебездә хәрби патриотик тәрбия бирү айлыгы дип игълан ителде. Шул уңайдан 2-11 сыйныфлар арасында хәрби строй һәм җыр конкурсы, егетләр арасында ягез әле егетләр бәйгесе, ажаган уен үткәрелде. Мәктәпнең иң көчле егете булып 7нче Б сыйныф укучысы Хаҗиев Камил танылды. Миңа әлеге җиңүне яуларга, һәр көн кружокларга йөрү, өйдә күнегүләр ясау һәм төрле ярышларда катнашу булышты. Укучыларыбыз көчләрен спортта, фән олимпиадаларында, конкурсларда гына түгел, фәнни изләнү эшләрендә дә сыныйлар һәм сынатмыйлар. Мәктәптә уздырылган киләчәккә бер адым конференциясендә укучылар эчтәлекле, кызыклы эшләрен тәкъдим иттеләр. Булачак һәм яшьлек кешенең шәхес булып җитешүчеләре, әгәр бу җитешү төрле кызыклы, файдалы эш гамәлләр кулдан торса, бала акыллы, тәрбияле булып үсәр. Балалар оешмасы иҗтимагый тормыш мәктәбе ул. Биредә алар бүтәннәрне тыңларга, ышандырырга, үз фикерен курыкмыйча әйтә бергә өйрәнә. Мәктәпнең Шәүкәт Биктимеров исемендәге балалар оешмасында 114 укучы исәпләнә. Балалар думасында 40 укучы, Татарстан Варислар берлегендә 53 укучы, Эстабарлар төркемендә 61 укучы тәрбияләнә. Оешмаларда эш план нигезендә алып барылып, ел дәвамында укучылар белән җыелышлар һәм сборлар үткәрелеп килә. 2022 ел илебездә балалар хәрәкәте өчен истә калырдай юбилей елы. Пионерия хәрәкәтенә 100 ел. Мәктәптә әлеге бәйрәм уңаеннан төрле чаралар уза. Тимершек урта мәктәбе турында тапшырубыз шуның белән тәмам. Сезгә озын гомер, имен көннәр, ныклы сәламәтлек, көтелмәгән шатлык, сөенечләр телибез. Сезнең белән без 11 сыйныф кызлары Рәзилә һәм Илсинә булдык. Киләсе очрашуларга кадәр күңелегез тыныч, килер көннәрегез матур һәм һәр чак бәхетле булсын. Сезгә үзенең матур җырын Гылим Шына Камилә бүләк итә.